Казанда Габдулла Тукай әдәби музейында мәгариф, гаилә һәм мәктәп журналларын тәкъдир итү кичәсе узды. Әлеге басмаларның үзенчәлеге нәрсәдә? Укучыларны киләчәктә нинди яңалыклар белән сөендерергә җыеналар? Хәбәрчебез Фәннур Хәсәнов шулар белән кызыксынды. Мәгариф, айлык иҗтимагый педагогик һәм фәнни методик һәм гаилә һәм мәктәп журналлары Татарстаныбызда басыла торган бик күп санлы газета журналлар арасында педагог, укытучылар, мәгариф, гаилә, мәктәп, тәрбия өлкәсендә эшләүчеләр өчен иң кадерле басмалар дисәк тә бер дә ялгышмабыз. Тәкъдим итү алдыннан журналларның яңа редколлегиясе әгъзалары белән таныштыру һәм журналларның киләчәге хакында сөйләшү киңәшмә утырышы булды. Бу бердән бер татар телендә чыга торган педагоглар өчен журнал һәм татар мәгарифен яктырта торган журнал. Инде революция кадәр ешкан, ул бик озак еллар. Бу безнең халык өчен бик актуаль журнал дип уйлыйм һәм бу утырышта мин дә аның тематикасын киңәйтергә һәм югары курсларда укытуны да яктыртырга бу журналда кирәк дип уйлыйм, чөнки татар теле югары курсларда булмаса, аның киләчәге авыр булачак, чөнки бүгенге заманда урта мәктәп теле белән генә яшәп булмый, тормышны алып бару өчен инде югары белем дәрәҗәсендәге тел кирәк. Ул тел югары белемне алып барырлык, ләкин ул югары белемдә дә кулланырга тиеш һәм бу журнал аша аның куллануы турында һәм кирәклеге турында пропаганда алып барырга тиеш. Быелгы ел басмалары зур үзгәрешләр белән укучыларга тәкъдим ителде. Фотосурәтләрнең төсле булуы да, тематик төзелеше ягыннан да әлеге басмалар алдагы саннарыннан аерылып тора. Бер үзе булганга күрә ул бөтен нинди проблемалар бар, шуларны күтәрергә тырыша һәм заман таләпләренә туры килергә тырыша. Һәм бүгенге көндә алгы инновацион мәсьәләләр буенча укытучыларга җавап бирергә умтыла. Шул яктан караганда һәм бигрәк тә инде ул гына түгел, татар телендә укыту, балаларга татар телендә мәхәббәтне уяту, халыкны шушы эшкә, шушы зур бурычларны хәл итәргә юнәлтү өчен эшли торган журнал шуңа күрә ул бик кадерле. Журналның бүгенге проблемалары күп. Аларны да җиңәр өчен, ул проблемаларны чишәр өчен юллар эзләргә туры килә. Мәгариф ул шундый четерекле журнал, ул беренчедән ике телдә чыга. Икенчедән анда бит мәгариф системасында аны математикасы да бар, аның гуманитар фильмнәрдә монда төрле яклы. Шуңа күрә инде бу журналны, ничек әйтим, төгәл генә әйтү кыен. Бу универсаль журнал һәм аның методик әйберләре дә бик күп. Бу журнал бик әһәмиятле журнал, чөнки ул безнең мәгариф системасы нигезендә ята. Ул татар телен саклау даенда мөһим роль уйнарга тиеш. Шуңа күрә бу журналны ничектер без редколлегия әгъзалары белән, редакция коллектив белән һәм аның укучылары белән даими бергә киңәшләшеп эшләгәндә генә ниндидер нәтиҗәләргә ирешергә мөмкин. Журналлар Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы ярдәме белән эшләнә. Әлеге басмаларда һәр кеше үзенә кирәкле язмаларны таба алачак. Фәннур Хәсәнов, Ирек Хәмидуллин, Татарстан яңалыклары.